الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Коръәнне шушында безгә шатландырып, безнең күңелләребезне нурландырган, шушыны булдырган, шушыны эшләгән һәм фикер, шушыларга иң беренче фикерем чыгар, шушын мәрәсимгә җыелыр дәрәҗәдәге чараны булдырган кешеләргә Аллаһының рәхмәте яусын. Бүген иртә кояш чыкканчы, кояш чыгу алдыннан мин әйтер идем, гади булмаган сикәлтәле юллар узып, дөньяда типографик ысул белән басылган бердәнбер үзенең күләме һәм бизәлүе буенча Коръән, изге китабыбыз Кол Шәриф мәчетенә килеп җитте. Республика Президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов исеменнән һәм шәхсән үз исемемнән чын күңелдән котлыйм. Исәнлек, саулык. Җиңелгән мәчет тә яңадан күтәрелде. Манаралары күккә балкып тора. Иң олы хөрмәт, кадер белән, мәхәббәт белән, тулы иман белән дәүләтебезгә, милләтебезгә, халыкка гомерләре буена хезмәт иткән кешеләр шушы Коръән Кәримне бастырып, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең сәхабәләре килгән урынга аерым аның өчен биналар төзеп, шунда урнаштыру өчен никадәр хезмәтләр бу көнгә кадәр үтәделәр. Һичшиксез, Аллаһ Раббыбызның хак илчесе пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткәнчә, Мән тәгалләмәл Коръән вә галләмәһу, бу безнең хайрукум. Кем Коръән Кәримне өйрәнә һәм аны башкаларга да өйрәтә, ул сезнең араларыгыздан булганы хайрукум, хәерлерәгегез. Коръән Кәримнең ул бер җиһаз булып кына торуы түгел, ә бәлки Коръән Кәримнең әһәмияте ул Коръән Кәримнең мәгънәсен өйрәнү һәм башкаларга да өйрәтү. Менә шул максаттан Коръән Кәримгә мәхәббәт куйдык икән, без Аллаһ Раббыбызның соңгы хак кәламен җир йөзендә таратабыз.